бәхет шатлык табайык, дөнья киңсе хөррә, тормыш кадерен аңлайык, дуга кылайык, бәхет китмәһен, дуга кылайык, өмет китмәһен бездән, дуга кылайык, шатлык китмәһен. Rayonimiz imom muhtasibi Ilfat Hazrat Ilikeyevga beramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق إلى الطريق المستقيم ببركات القرآن العظيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك. الله أكبر. Bugün Qanbaq halkın şuşu zor bayram bilan tabriklärgә bik көп кунаклар килде. Үзенең котлау сүзләрен әйтергә Миякә районы хакимияте башлыгы Актуганов Ришат Габдрашид улын чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле көнбәклеләр. Бүген бик изгеш, бик әйтергәндә мотор вакыйга шушы Көнбәк авылы тормышында. Мен әйтәм, безнең район күләмендә шушындай 24 мәчет эшләп килә. Барысында да укыган, үз белемнәренә ия булган имам хатиблар бар. Әйтәсе килә администрация белән шушы әйтик имам хатиблар арасында без очрашып торабыз, сөйләшеп торабыз, киңәшләшеп торабыз. Шушы үзебезнең балалар тәрбияләү, уллар белән үзебезнең мөнәсәбәтләрне аралашуны яхшырту буенча эшләр алып барабыз.
Бигрәк тә бу эштә инде менә мин әйтәм инде Илфат хәзрәтнең Илекеевның өлеше бик зур. Ул менә шушы үзебезнең егетләрне укуга җибәрү буенча, әзерләү буенча күп эшләр алып бара. Һәр вакытта да без шушы үзебезнең район җитәкчеләре тарафыннан бәйрәмнәрдә шушы әйтик инде ответственный кешеләрне җибәрәбез. Ураза бәйрәмнәрендә, Курбан бәйрәмнәрендә, авыл биләмәләренә, менә шушы мәчетләрдә бергә катнашырга. Үзебез инде һәр вакытта да улы итеп, хөрмәт итеп үзебезнең динне, үзебезнең халыкны, үзебезнең туганнарны һәр вакытта да катнашабыз. Мин әйтәм, Кәнбәк халкы элек-электән бигрәк тә эш сөюгә, шушы матди яктан гына түгел, бигрәк тә духовный як дип әйтәм, менә шу бик бай халык. Монда күпме менә үзегез беләсез бит инде билдәле артистлар, билдәле әйтик шушы безнең культура хезмәткәрләре чыккан авыл. Безнең районнан бөтен халыкны алсаң, менә шу бер әйтик инде Кәнбәктән генә чыкканнары аларның 60-70% тәшкил итәдер. Шуның өчен Кәнбәк халкының бараның горурланырга урыны бар, үзләре белән шушы мактанып сөйләргә хаклары бар. Мин әйтер идем, менә тормыш алга бара. Шушы төзегән мәчет, кемнәр үзләренең көчләрен салганнар, аларга изге юл, һәр вакытта да уңышлар, исәнлек булып торсын. Инде шушы мәчеткә килгән, менә яшьләр, мәчеткә килгән уллар үзләренең ниндидер авырлыклары белән киләләр икән, шушы намаз укыганнан соң, акыллы кешеләр белән очрашып, дуслашканнан соң, үзенең авыр хисләрен шу мәчет йортларында калдырып, дәртләнеп, яхшы уйлар белән чыксыннар иде. Азан моңнары яңгырап турсын. Администрация исеменнән сезнең барыгызга да зур рәхмәт, шушындый олы эшне эшләгәнегез өчен. Катнашкан халыкларга без инде үзебезнең яктан шушы мин әйтәсе килә, бүләкнең аның кыйммәте бәләкәйсе юк. Җомга көнне намаз үткәннән соң сездә урман, таулар, матур үләннәр бик күп үсә. Менә безнең биргән самавыр белән су кайнатып, тәмле чәйләр ясап, үзегезнең басулардан кортлар җыйган баллар белән тәмләп, яңадан ләззәтләр алып чыгып китәргә язып булсын. Бәйрәм беләсен барыгызны да. Бүген бәйрәмебез түрендә районыбыз үзәгеннән генә түгел, республикабызның баш каласы Уфадан килгән кадерле кунакларыбыз да бар. Хәзер сүзне аларга биреп үтәбез. Уфа шәһәре Ихлас мәчетенең имам хатибы якташыбыз Мөхәммәд хәзрәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мехрибан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән, газиз халкым, хезмәти Коръәньядә тугры arkadaşlar. Кәнбәк. Күңелем султаны. Җиләс җилләрендә әнкәмнең дуасы бар. Шадра гөмбәзләргә сыенганнар. Нишкә каләм манаралар. Кәнбәк. Җиреңне үбеп дидек дугалар гәүһәри. Һәм dahi bulsun dip seneler cevheri. Bugün Kənbək üzünün tarixinin yaktı sahifelerin aşağı. Hoş geldiniz bu beyramga. Ahlan ve sahlan. Merhaba ya merhaba. Kun şafi
Tuprağına altın şeşseler de jitmey bizning tuğan illerge. Sizlerge, vatanımız balalarına, güzel ahlak, nesillerimiz faziletine dualar kılmaktabız. Biz baxtli, biz baxtiyar, çünkü bizlerge öz ömrümüzde öz halkımızın, hükümetimizin imanın görürge nasip eyledi. Bugün kuresiz halkımız, hükümet yetakçimiz Raşid Abdurraşid oğlu bilen, onun selamı bilen bu bayramını başladık. Şuşu baxtımızın birlik hem kardeşlik, tuğanlık ziplerimizin indirden ürülüp kırıştan kırığının kuvvetli bir sebebidir. Yaşasın baxtlı bizning vatan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Koy vakit kile ko'ngilga Bismillah, Bismillah. Koyga hasretler bula Bismillah, Bismillah. Dünya açık yakşayız Bismillah, Bismillah. Bilen gene kilip qara Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ömrünü halkının Bismillah, Bismillah. halkının dünyasını Bismillah, Bismillah. Mesullerimiz bilgili Bismillah, Bismillah. Bu gün işe kalmasın Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kim ko'ngilli bo'lishingdan Bismillah, Bismillah. Masqal işitsem bak degan Bismillah, Bismillah. Kattasınlar, hurlasınlar Bismillah, Bismillah. Tik canın hurlanmasın Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Canım fida olsun senin yolunda. İsmi matur, yüzü matur. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu cihanda kılgan işleriniz izgi bulsun. Menge yaşagız Muhammed ümmetleri. Rasul
Peygamberim, senin için başlarımda ağarır şaşlarım var. Peygamberim, senin için gözlerimden ağar yaşlarım var. Muhabbetten Muhammed buldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl. Bu cihanda ana şulay Rabbimiz Allah buyurgan udhulu fissilmi kaffete iminlikte birleşip kavuşayık bir bulup, tiri bulup, iri bulup gamelde hem fikirde bir bulup yaşayık tuğanlar. Vallahi yola bereder ber la ilahe illallah. Allah yola bereder ber la ilahe illallah. Ola bereder berelektir ola la ilahe illallah. Ola bereder berelektir ola la ilahe illallah. Kilşekungel turma diyek Ali ya Allah. Kilşekungel turma diyek Ali ya Allah. Rahimda ul Rahmanda la ilahe illallah. Rahimda ul Rahmanda la ilahe illallah. Vallahi yola nurladır la ilahe illallah. Vallahi yola nurladır la ilahe illallah. Fakat şu yoldan yürü la ilahe illallah. Fakat şu yoldan yürü la ilahe illallah. Cihandan yaktılığın tilesen, eğer iki cihandan yaktılığın tilesen, tut ana birgen sözün la ilahe illallah. Tut ana birgen sözün la ilahe illallah. Kanbek avlı şunday jirler, anda tuğup uskan irler. Şileş suvun koytup içmi, tuzmeydiler. Jırlagan jırıda anın, gacayip dertli diler. Sana
булырбыз әле, орага дошман кермәсә бергә булырбыз әле. Сигет düştüm akşağa, bastım bağır akşağa, yaşımını alıp olmayacağım akşalara. Әйе, biz bugün yaşayız, aşkınabız, dalgınabız. Üttü jay, kila küz, kila kış. Biz gımır itəbiz, sizmişə gımır uzğanın. Naq şahir etkenşə, tuğan til, təmli til, tuğan til, tatlı til, təmli deyip, tilingni yutma, tuğan tilingni unutma. Sizning ihtibarınızga, Ufa şəhəri İxlas mahallabızning İlahillar Xalq Ansambli o'zining programmasini taqdim etadi. Nashistlik yetakchisi Boshqirdistonning ham Tataristonning qozongan san'at ishliklisi kompozitor Afarim Akshurin sizga hozir xizmat ijrolarini taqdim etamiz. Мәңгелеккә яр булырга кул бирәм аласың. Золотой, регулятор, золотой, карбюратор, золотой, вентилятор, золотой, магнитофон, золотой, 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 золотой магнитофон. Olmaz bu toplarımda tibrelip üstünmeler. Zolотой, регулятор, золотой, карбюратор, золотой, вентилятор, золотой, магнитофон, золотой, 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 золотой магнитофон. Saf altında bu yalsa da kirekli bütünler. Zolотой, регулятор, золотой, карбюратор, золотой, вентилятор, золотой, магнитофон, золотой, золотой, золотой магнитофон. Sarı kayışlar olur buralayım. Zolотой, регулятор, золотой, карбюратор, золотой, вентилятор, золотой, магнитофон, золотой, регулятор, золотой, карбюратор, золотой, вентилятор, золотой, магнитофон. Ana şulay gaziz halkım, biz o'z elimizda, o'z vatanimizda, o'z yerimizda, o'z uyimizda g'amir kishiramiz, o'z uyimizda, o'z kuyimiz deb. Shuning uchun suyukli payg'ambarimiz aytgancha, ya g'azali shukr etik, ya bir dunyo tuturgancha, ya bir ko'ngil to'lgancha. E'tiboringiz uchun zo'r rahmat. Qurultay депутаты yoqtashimiz Shagapova Rufina Ali qizina so'z beramiz. Kaderli kardeşler, yoktaşlar deb aytaman da men mana shu tog' ortindagina tug'ib o'sgan qizman. Mana istamakning mening uchun Kanbek bek yaqin avul deb. Shunga ko'ra mana shu motor bayramingizga shokuru bilan o'zimning ismimdan qutlarga tugul, Qurultay ismidan qutlar uchun da bugun kelib jetdim. Chunki meni shu motor avulda dardli xalq yashi, motor etib yashi. Mening endi yaratgan nanayim Minsulut Emirgaliyevna mana shu avulda tug'ib o'sgan. Bugun unda mana mening shodligimga shu bayramda qatnashsa. Shunga ko'ra sizni chin ko'ngildan shu motor bayram bilan qutlayman.
ким менә үзенең көчен салган, үзенең күңелен салган шушы мәчетне төзер өчен сезгә Алла ярдәм бирсен. Алла Тәгалә үзенең благословениясеннән ташламасын димәкче булам инде. И мәчет бит инде без мөселман халкы өчен шундый бик күңелебезгә зур урын алып торган урын. Шуңа күрә инде мин чын күңелдән телим, бәйрәмнәрдә генә түгел, зур бәйрәмнәрдә генә түгел, шушы мәчеткә сез ябай көннәрдә дә матур итеп, күңел җылысы артыннан килерлек булсын дип, шушы мәчет чыннан да сезнең өчен җылы, якын туган үй булсын. Бәйрәм белән сезне рәхмәт чакырганыгызга һәм рәхмәт шушы матур үйне төзегән кешеләргә. Композитор Рашитов Урал Камил улын котлау сүзләрен әйтергә чакырабыз. Саламсыз. Мин дә уна килеп җиттем. Мәчет ачу дигән күренештән бик матур күренеш торыл дип беләм. Бу мәчетне төзегән җегетләргә, кызларга, улларына дан бөтен авылдан, бөтен халкыбыздан шундый матур чыгыштан соң җырлар да яңгырады, дугалар, сүрәләр яңгырады. Безнең чыгыш югалып кала, но без шул чыгыштан соң югалып калырга бик бәхетлебез. Бөтен вәкилләргә, руководительләргә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Һәрберебезгә, һәрбер авылга барып, мин якташларым дип эндәшүемә, эндәшә алганыма бәхетлемен. Сезгә дә якташлар дим. Бәлки мин Бишбүләк кияү, Әшия туганмын, Ишембайда үскәнмен. Кая барсаң да үзебезнең халкы елмаеп каршы ала. Аркадан сөеп торалар апалар. Рәхмәт. Бәхетле булыгыз, диннән аермасын. Рәхмәт. Канбәк мәчете ачылу бәйрәме белән котларга сүзне Багдан авылы биләмәсе башлыгы Амирова Зулхиҗа Фаварис кызына бирәбез. Hürmetli avuldaşlar, çakırılgan konaklар, Iraklардан кайткан konaklар. Bugün 29 sentyabr 2018 yılda Buğdan Avlu Sovetı bilemesinin Kanbek avlunda Meşit Allah yurdu üzerine ишекlerini açar. Şu zor beyram bilen barıgızda da kaynar kutluyoruz. Barıgızda da selametlik diliyoruz. Bigirek de eytesek ile şu meşitli tüzüde katnaşkan yigitler, kızlar, hatın kızlar, iratlarga zor rahmet. Başından ozağına tiklem meşit yanında işlegen, işini uyuşturgan Samat Hazret'te bigirek de zor rahmet. 4 yıl boyuna avullardan, Sireçtama, Kanbek avullarından yürüp aksa yığıldı. Şul aksalarga tüzüldü. Sponsorlarımız da buldu. Onlarga da zor rahmet. Avulun meşitinin tarihi yazılgan. Şul tarihinde kimler köpme aksa vergenler, kimler sponsorlar bulganlar, kimler traktör bile yardım etkenler, kimler elektr verip durganlar vakıtlıca. Şular barısı da yazılgan. Meşitke kelgende özüңüz kirip okursiz dep ышанабыз. Avulumuzdagi meşit sünmesin, sürülmesin, halk ağılıp dursun, Müslüman din kardeşlerimiz kilip dursun, namazlarga yürügüz, ozan tavuşları tınmasın, meşitimiz bir kaçanda boş bulmasın. Bizim kichkegina bulagimiz var. Hazret, faydalı. Şu şey yanına tağın bizden de bir pasudular. Var halkka zor rahmet. Шушы авылда туып үскән, авылыбызның тарихын язган, шәҗәрәсен төзегән ак сакалыбыз Султанов Флюр Шәңгәрәй улына Канбәк мәчетенең тарихы турында сөйләп китергә сүз бирәбез. Тарих турында сөйләп барсаң, ул бик узакка китә, шуңа күрә аны узакка сузмыйча мин кыска гына әйттереп, аның иң кирәк урыннарын гына исемләп китәргә уйлыйм. Канбек халкының батырлыгы, Канбек халкының
тырышлыгы һәм аның түземлелеген аңлатырга теләгән кайбер мәсьәләләргә тукталып фаҗигале хәлләр үткәргән дәврләрдә татар халкын күпләп меңәрләп шукындырган вакытта шуның икенче дулкыны вакытында кәнбәккә килеп кешеләр урнаша. Шул котышкыч шул шукындыру дәврендә шул котышкыч авырлыгыннан качып килеп утыралар. Әмма ләкин монда килгәч тә алар бик күп еллар изәлеклектән туктала алмыйлар. Тик 150 ел үткәннән соң гына кәнбәктә үскән шундый каһарман 42 яшьлек Кәрим дигән кеше шабата киеп Петроградка чаклы барып җитә һәм Александр II-гә кирип үзенең кеше дужаларын сөйләп бирә. Аның кайткач әйтүенә караганда, әйтеп калдыруына караганда, Александр II Кәримнең сөйләгән сүзләрен һәм аның гасырлар буена үзенең динен саклап калган авыр тормышын һәм гадел карашын мөселман динен күз карасы кебек саклап калуларына хайран калып, ул ризалык бирә. Моннан түбән үзенең динегезне тотыгыз дип әйтеп кайтарып бирә. Шул көннән соң башлана рухи күтәрелеш, рухи алгарыш китә авылда булып яткан гомер буе, еллар буена, җирләгән еллар буена җыелып яткан үзләренең рухи байлыгын түзеп тора алмыйча чыгаралар. Һәм тәүге елларда ук авылдан уннан артык кеше Старлебаш мәдрәсәсендә, Троицкий мәдрәсәләрендә укырга китәләр. Шуларның арасыннан берсе Муказнай мулла булып кайта, икенчесе Габдрахман аның ярдәмчесе булып кайтып үзебезнең шушы ачыласы мәчеттә хуҗа булып динне тормышлашырга башлыйлар. Мәчетнең ачылуына һәм төзелүенә кагылган бер-ике генә сүз тагын әйтеп китәсем килә. Бу вакытларда Кәнбәк авылында туып үскән һәм Троицкийда, аннан соң Оренбургта зур чинда эшләгән Башир дигән кеше, хәзерге Башировлар нәселенең башы. Безнең әлеге сүз белән әйткәндә, әлеге караш белән әйткәндә, Миякә районы хуҗасы булып эшли башлаган вакытта авылдагы староста Рөстәйне Ишкәй картны алып, ишәүләп китәләр Оренбургка, үзенең элекке дусларын эзләп. Шулар артыннан барып, алар берничә кешене табалар һәм мәчетне салырга акча табалар. Шул кешеләр килеп безнең авылга 3нче елда, 1903 елда мәчет салырга эш башлыйлар. Алар үзләренең акчасы белән Старлетамак районыннан, Агайдел буеннан урман кисеп, Кәнбәк авылында 6-7 озын арба эшләп үзләренең көче белән шуннан җәй буена урман ташыйлар. Һәм бөтен авыл халкы белән шушы урынга тәүге мәчетне салып куялар. Ул була 1907 ел. Шул гомердән башлап халык мәчеткә көндә килә башлый. Җомга көндә түгел, көндә мәчеткә сыйлар. Карты, яше, улысы, бәләкәй дигәндәй хатын-кызлар, ирләр барсы да килеп
шушында намаз укый башлыйлар. Бу безнең халык өчен зур алгарыш булып ала. Мәчеттә ачыла бәләкәй генә ике группа башта, анан ул 30-40 кешегә җитә, кызлар һәм балалар төркеменнән торган башлангыч дини мәктәп ачыла. Бу мәктәп һәм мәчет шатлыклы тормыш тик ул гына елга сузыла. 10 елдан соң билгеле хәлләр буенча беләсез инде 17 елдан соң мәчет эшләүдән туктый. Һәм мәчетнең ул вакыт шуннан башлап фаҗигалы дәвре башлана. Аны монда утырган улы апайлар, агайлар беләләр. Мәчет мәктәп була, аннан соң склад була, аннан соң бик күп еллар клуб ролен үти. Инде 90-нчы еллар җиткәч, яңадан иман кайткач, яңадан дин кайта башлагач авылыбызга, яңадан икенче мәчет салу мәсьәләсе көн тәртибенә баса. Әле мәчет салынганчы ук икенче имам хатип булып, указной мулла булып, миңа Әлфәт хәзрәт белән Уфага алып барып, Ихсан хәзрәт Мөхәммәтовны имам хатип итеп алып кайткан хәтердә. Ул да аннан соңгы Фәват абый Мөхәммәтовта бик күп көч салдылар шушы мәчетне салу мәсьәләсендә, динне кире кайтару мәсьәләсендә, зиратны һәм авылны иман китерү мәсьәләсендә, иманга кайтару мәсьәләсендә күп эшләр эшләделәр. Инде икенче мәчетне салу мәсьәләсе көн тәртибенә басканнан соң тагын бер Худай кудрәтенә тиң бер хәлне әйтеп китәсем килә. Дөресрәге ике хәлне. Берсе аның Фәват хәзрәт Мөхәммәтовка бәйләнгән, икенчесе Канбәк авылы халкына карата берничә сүзем бар. Беренчесе турында әйткәндә, Худай кудрәтенә, ния иманны Худай кудрәтенә тап килгән, шуңа тиң булган дип әйтәсем килә. Мин аңа да үзем шаһид булдым. Фәват хәзрәт үзенең төшен сөйләде. Әле мәчет салына башламаган. Клуб көйгә тора, или ташланды көйгә тора. Һавадан ак әйбергә төренгән җиңел гәүдәле мамык кебек бер кеше төште алдыма диде. Һәм миңа әйтте. Канбәк мәчете тәү салынган урында булырга тиеш дип. Аны әле Саматның 40 яшы чагында аларның өендә Коръән ашында ашы килгәнче сөйләп алган иде. Һәм менә шушы сүз аның канатлы кош кебек, фириштә кошы кебек, канаты кебек авыл өстенә күтәрелде. Байтак еллардан соң Самат үзе хәзрәт булып китәргә насип булды. Һәм аның әйткән сүзләре, Фәват абыйның әйткән сүзләре Самат күз алдыннан китмәде. Аны кешегә сөйләдеме, юкмы, мин ишеткәнем булмады. Илләмәгәр ул үзенең миңа әйткән сүзе шундый: абый мәктәпне, мәчетне үзенең урынына салу обязательно шулай булырга тиеш дип. Фәват абыйның васияты шулай дип. Ул Фәват абыйның васиятымы, ул Худай Тәгаләнең әйткән сүземе, анысын әйтүе кыен. Мин шуңа күрә аны Худай кудрәте дип атадым. Һәм менә карагыз, инде мәчет килеп басты безнең алдыбызга. Икенче феномен, икенче Худай Тәгаләнең кудрәте дип әйтүемнең икенче сүзе Канбәк халкы теге вакытта 3-нче, 4-нче, 5-нче, 7-нче елларда тәүге мәчет салган вакытта ничек итеп 100% белән бөтен халык ябышып ятып шул мәчетне салган кебек, икенчесен дә Канбәк халкы шулай салды.
bütün халык пенсионерлар үзләренең пенсиясыннан bir айда калмыйча, эшләгән кешеләр үзләренең эш хакыннан bir айда калмыйча акча күчереп килделәр. Һәм ул аны әйтергә кирәк, ул бүтән авылларда бар микән, юк микән бу феномен, бу һич шиксез Ходай кудрәте. Халык шул фикримдә дәррәү һәм бер булып мәчетне салып кирделәр. Инде Худайдан булып озын гомерле булсын, иманлы булсын. Рәхмәт Кәнбәк халкына. Хәзер сүз авылыбызда ислам динен күтәрүдә зур көч салган хәзрәтебез Булатов Самат Шәңгәрәй улына бирелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulü Muhammed ve ala ashabiki ecmaîn. Kadirli aziz din kardeşlerimiz, değerli konuklar, değerli avuldaşlar, hürmetli kilibizge, zor rahmet sizge. Hindi inşallah mescidini de asırga nasip eyledi. Allah Teala'ya rahmet eylesin indi. Allah Teala'nın rahmeti ile işlendi bitindi mescidlerimizde. Ndale yüreğimde söylep gitti bitindi. Bizde şu tüp başlav, bizden barıp tirala, köy tabiğe tirala barıp. Ne şu urunda ol, uzi, Malay İldar, Yunus Fevatol İldar, men tağı 3-4 şahit, şuşunda uzi aytdı ol. Mescid ne şuşunda, daralar tüzügüz dep aytdı. Tüzügüz şuşunda bal kıtığız mescidini dedim. Anan sözün biz kuvatlap bitin mine başlayıverdik. Pek köp halak zeyilip birinci gününü uğup, Anan negizi sıkıldı. Nındetimiz 13. yılının oktyabr ayında Kurban Bayramından soň başlanıp berdi. İzgi işimiz bizning başlanıp gitti. Şol halda halk bek yardımcıl boldu. Barısında oyarıp turup bolmaymın da. Birsin aytırsa mında biz yozulgan mene başlangandan beri 13'ten bugünkü günge hatlı işlegen barlık yardımcılarda yozulgan mında. Mine bularda kirip kararsız kerekse ol mescitte saklanırsa Allah birse bizden sındayında kilesek bunga da kalır mine bular kimler atnaşkan kimler tüzügen bu mescitte bir istelik bulup kalır. Bizden buğundan indi kilesek bunga kalır küsü biri bitindin. Allah yutip men barıgızga da rahmet etem. Mında birsin isimden bize turmuyor edim. Barıgızda da yozulgan şuşunda muqarrabız kirip kararsız özügüz barıgızda. Zor rahmet mine matur etip, hürmet etip kilgensiz barıgızda. Allah etip mescidimiz bitinde tıştan balkıp durmasın. Onun işi de balkıp dursun. Halk bile. Halkımız kimsin şunda birgele birik Allah birse. Allah Teala'nın da ibadet kılık. Allah Teala'ya itaat ettik barımızda. Doğru şehirge tiyişimiz bitin. Biz Allah Teala'mızda. Siz kılları, kanizekleri bilip yaşayız Allah Teala'nın. Yollar asıldı, hürmet bitinde başlandı bizning. Allah Teala'ya hürmetimiz yollar asıldı, din yoluna matur etip yürüge nasip eylesin. Barınızga da bir rahmet, sen iman bilik, hayırlı etip azan mındarı sünmesin bir vakitte de oğlumuzda elimine bara bitinde her vakit azan tavuşları işitemiz. İndi inşallah hayırlı etip barsın bizim azan tavuşlarımızda. Halkımız imanға kelip şu yurtlarga yürüge nasipler eylesin. Amin. Кытлауларны Кәнбәк җаваплылыгы шикләнгән оешманың башлыгы Юнусов Илдар Фуат улы дәвам итә. Hürmetli avuldaşlar, hürmetli konaklар, менә бүген бит Кәнбәк авылында әйтеп үттеләр, бик зур вакыйга, бик шатлыклы вакыйга. Безнең шушындагы авыл халкының әйтергә кирәк инде ул иң зур өлеше шушы авыл халкының шушы авыл халкыдан чыккан, читкә киткән, читтә яшәгән ябай күбрәк халыкларның өлеше белән битне тырышлыгы белән шушы мәчет төзелде. Бүген авылны ям биреп тора битендә ул бүтән тыш яклап. Менә Самат әйтеп китте битендә аның тыш яктан гына ул ям биреп торга тиеш түгел инде. Аның ичендә матур тормыш койнарга тиеш битендә ул элек-электән битендә мәчет ул
барысы да болған, сельсоветі да жол болған, суты да жол болған, бүтін нені ауылының бүтін нейін шушы мәшетке қорап бақа бергенлер бетінде. Әлігі уақытта да шуңа барабыз бетінде, қазір кирайланып дегендей шушы мәшетінің ішінде тұрмыш сүрілмәсін енді. Міне ол түзіп қойып қана мотор здание болып қана тұрмасын. Әлі екінде енді көріп тұрабыз, действительно манамды ешлер де көріне мәшеттің енді, үлкен ештегілер де көріне. Не білен, шушындағы халық, мына шушы ауыл халқының мәнфағатын жоқласын енді ол не білен. Ауыл халқына келген қойғы білен бірге қойғырға керек, шотлық білен бірге шотланырға керек, бірге шушы мәшетінің нейін тұрмышын сүндіріге түгіл енді. Ол башланған, зор күш салынды. Әлі бүгін мәшет бітті деп айтып, ішлері бітті деп айтып болмай, әлі мәшет түзіп қойылған. Әлі мұнда тоғын шулсатлы іштішлесі бар. Әлі бұл мәшетні жылытырға керек, көріп тұрасы бетінде нейінде. Біз енді шушы недегі бетінде бірден бір организация дегенде спонсорлық нейбіден ярдам етеміз енді. Мына шушы нені жылылық өткеріге, отопление, газ өткеріге, өткен нейді де айткен ең бітінде где-то 100 мыңнан артық. Неше қашақ біталі, расходшы қашақ, шығын бұлашақ где-то 60 мыңын бітінде оқшалата. Ол газ бардың да өткердің түгіл, оның артынан үйіріге керек, юлларға керек, тырышырға керек. Самат білен бірге ішлерге біздің ішлер бар енді. Ішлер біз Алла берсе, исен сау болсақ, сіздің шушы мәшет ашылу күні білен барығызында құтлейбіз. Шуннан иптешлер бетінде мына ертегі 1 октябрьда ұлы яштегі кішілер күні бетінде, бәйрем күні. Біз енді мына бірге сөйлештік те, шушы бәйремді да шушында бірге өткеріге болдық. Сізні барығызны да құтлейбіз шушы ұлы яштегі кішілер күні білен. Сізге барығызға да исәнлік саулық. Бірге мотор етіп, бірге шотланып ешерге болсын. Көрісті рахмет. Мәшет манарасы қалқып шыға. Әр ауылда гүмбез астында. Манарадан келген озан тауышы иман нұры шәшсін халқыма. Иман білен туған әр бір сабый тайпылмасын туры сұқмақтан. Әлігеше болған бар нашарлық, көңілінде иман жоқлықтан. Шотландырып ата баба рухын, дұға барсын әр күн оларша. Яңғыраған Құр'ан тауышлары шифа берсін ішер суларға. Көңіліне берсін тынышлықны, бәрәкәтләр берсін әр ішті. Изгі көңіл білән юлдаш болсын иде фәрішті. Ашық болсын мәшет ишіклері, буш болмасын йөрер суқмағы. Изгі тіләкләрім тулып, ташып, көңіл хисім тайпылған шағы. Қазір сүзні үзібізнің келешек буынға, бәләкәй дин қардәшләрібізге берәбіз. Allah'ның нигъмәтләре иксез, шиксез, bir кайчанда санап бетерә алмабыз без. Раббыбызга шөкер кылып сәҗдә кылыйк. Бүтән нигъмәтләр дә синеке, Раббым диик. Аллаһ Кур'ан бирде, адамны бар итте. Кояш белән авны безгә күркәм итте. Йондызларны зәңгәр күккә тезеп куйды, инде безгә шуны анар вакыт җитте. Кулларыма көткә Коръән Кәрим алып укыйм мин Эр-Рахман сурасын. Аллаһ әйтте: "Эй кеше һәм җин, кайсы нигъмәтләремне син аныкы түгел диярсең?" Дөнья безгә сынау йорты гына түгел. Килгән без бу дөньяга Аллаһны танып, гыйбадәтеңне кылырга, бәндәчелегеңне күрсәтеп, бер Аллаһка гына буйсынырга. Һәр мәчеткә мусулманны азан тыңларга бара. Бер Аллаһым ясын иде шул азанны гомерлеккә безгә тыңларга. Я Раббым, бар кешеләр, хәтта хайваннар бу дөньяга юкка килмәгән. Үзенә генә гыйбадәт кылу өчен Раббым безне җиргә җибәргән. Я Раббым, и газиз Аллам, мин бер сиңа ышанамын. Коръән укыйм, сәҗдә кылам, тәвфыйк һидаят бир дип сорыймын. Я Раббым, и газиз Аллам, Коръән укыйм, сәҗдә кылам, тәвфыйк һидаят бир дип сорыйм. Беләбез, Аллаһ безне ярата, һәм Коръән дә шулай ди. Курыкмагыз, балалар, ул сезне һәрчаклар
Безне Аллаһ ярата, Коръән шулай өйрәтә. Ризык йокы йөрәк җылысын, Аллаһ бирде барсын. Һәм шушы Аллаһ бүләген рәхмәтеңне әйтеп алсын. Безне Аллаһ ярата, Коръән шулай өйрәтә. Министр да муллада дугаларда сорыйлар, балама яшәргә язсын дип. Безне Аллаһ ярата, Коръән шулай өйрәтә. Бүген Канбәк халкы өчен иң якты һәм тантаналы көндә кадерле кунакларыбыз арасында авылыбызның нурлы йолдызы, РСФСРның, Башкортстанның, Татарстанның халык артисткасы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе, Мифтахетдин Акмулла премиясе лауреаты Ирсаева Нурия Исхак кызы да бар. Үзенең котлау сүзләрен әйтергә Нурия апаны чакырабыз. Исәнмесез, хәерле авылдашларым, тиңдәшләрем, Хәрдәш ыруларым, безнең авылда һәркем үзара туган инде алар, туган бөтенесе дә. Сез бүген җыелдыгыз шундый тантаналы вакыйгага, бу тантана бер байрам белән дә, бер башка вакыйгалар белән дә сагыштырып булмый буны. Бу иң күңелле, иң матур, күңелләргә нур бирә торган тантана. Буны безнең мәчетебез бар хәзер. Үзе элекке урынына салуы да шатландыра. Шушы аның элеккедән килгән урыны без клубка әйләндергәннәр, ләкин без үскенче клуб димәдек, мәчет дидек. Әни мәчет янына барабыз әле уйнарга. Мин мәчет янына китәм. Гел мәчет дип сөйләдек. Шулай итеп шушы бийек матур мәчетнең тәрәзәләренә басып кинолар карыйдырык тәрәзәдән генә. Шул һаман да һәр вакыт истә, күзгә җил өрә. Һәр вакыт шушы мәчетләр. Инде менә хәзер бу шатлык сезнең бүген салкын булса да урамда, өшесәгез дә барбер йөзләрегез нурлы. Нурлы. Безнең мәчетебез тик тормас, йозак илнеп тормас. Безнең авылда динле кешеләр күп, бик күп. Элек бигрәк безнең картатайларыбыз, зур бабайларыбыз, Лутман бабай, Кытлахмәт бабай, Сөләйман бабай, Байдәүләт бабай, Дәүләт бай бабайларыбыз бар иде, ак сакаллы, ак чәчле. Корбан гаетләренә, ураза гаетләренә җәй көне булганда, алар зиратка килеп, эчке якка кирип, утырышып, төзелешеп укыйлар иде гает. Biz bala-чагалар читәннең бу як башында аларны тыңлап торабыз, әниләребез безне җибәрәдер. Барыгыз тыңлап торыгыз дип. Менә шушы вакытлар нинди матур иде, нинди кадерле иде, нинди тәртипле иде безнең авылыбыз. Шул тиклем динле кешеләр күп иде, эчкечеләр юк иде диярлек, бик әз иде. Менә хәзер мин шулай уйлыйм, шулай шуңа бик тә ышанам. Хәзер дә шундай заман башланыр безнең авылыбызда. Тагы да тәртипле, иң мактаулы Канбәк авылына әйләнер. Элек безнең авылыбыз иң мактаулы авыл иде. Авылның кызларына шират торалар иде. Ләкин безнең кызлар аларга читкә авылга берсе дә китмидер. Үзебезнең егетләр аларны җибәрмидер. Канбәк кызларын алучылар иң бәхетле диләр иде. Менә шундый тәртипле, тәрбияле авыл иде бездә. Тәрбияле балалар, яхшы укытучылар укытты бездә. Зәбира апа, Мәрьям апа, Ләйлә апа, Фәния апа, һәм алардан соңрак Рәсимә җиңги менә иң әйбәт укытучылардан. Калганнарын инде бик әйтә алмыйм, исемнәрен әле генә тиз генә исемне төшерә алмадым. Гөлсем апа, Гөлсем апа түгел миңа. Менә шундый укытучылар һәр вакыт яхшы укытучылар булды. Алар тәрбияләделәр безне шундый итеп, матур итеп. Шушы авылымны сагынам, элекке вакытын сагынам. Менә хәзер килгән сайын үзгәрешләр булыр. Чөнки безнең шушындый мәчетебез бар. Мәчетебезгә йөрерләр кешеләр. Бу дөньяны 3 таган тота. Ул дин, мәдәният һәм дә сәнгать. Алар
bir-birсен үстерүдә, bir-берсенә ярдәм итеп, bir-берсенә ияреп, бергәләп шушы ниләр 3 таганның шушылар берсен-берсе үстерәләр. Хәзер инде алардан чыккан, шушы диннән чыккан изгелек, матурлык, мөхәббәт дигән төшенчә бар. Алар һәрберсе, әгәр дә дин булмаса, изгелек тә булмас иде, матурлык та булмас иде, матурлыкны күрә дә белмәс идек. Һәм мөхәббәтебез дә булмасын иде. Мөхәббәтле булсын, игелекле, изгелекле булсын безнең авылыбыз һәм бөтен дөнья. Һәм мин bütünüгезгә дә шатлык белән генә яшәргә телим. Шатлыклы булыгыз, бәхетле булыгыз, матур, акыллы, бәхетле, мөхәббәтле балалар үстерегез. Һәм әбиләр игелекле, изгелекле балаларына шатланып, рәхәтләнеп яшәсеннәр. Аларның игелеген күреп, bütünüгезгә дә монда килгән кешеләргә рәхмәт. Һәм бу мәчетне булдырган кешеләргә, башларына шундай уйлар килгән кешеләргә, ярдәмчеләргә, ярдәм иткән кешеләргә барсына да рәхмәт укыйбыз. Игелекле, изгелекле булсын. Мәчетебез сәламәт дип әйтергә уйладым. Тегесе сәламәт булмады бит бик. Озак яшый алмады. Шуңа күрә бусы ныклы булсын, гомерле булсын, үзенә күп кешеләрне җыйсын. Моннан мәчеттән үтеп кенә китә алмасын кешеләр. Барсы да керсен, барсы да аны белән сөенсен, суклансын. Минем теләкләрем сезгә шул. Шушында намазларда очрашсак иде. Исән-сау булыгыз. Бүген минем кызганычка каршы спектакль кичен, бәхет хакы дигән. Без озак тора алмыйбыз. Кич чакырылган иртәгәге бәйрәмгә дә килер идек. Менә булмады инде, ярар. Шулай да мин ашыгып, теләп кайттым сезнең якларга. Үзебезнең авылга. Бүтәгезгә дә рәхмәт, исән-сау булыгыз, бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. Хәзер туган авылыбызны данлап, мактап җырлар язган якташыбыз, Башкортстанның атказанган артисты Мифтахетдин Акмулла исемендәге премия лауреаты Мурзин Вакил Ильяс улы үзенең котлау сүзләрен әйтеп үтә. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге бәйрәмне хөрмәт итеп килгән кунаклар, чын мәгънәсендә бүгенге көн әлбәттә һич шиксез иң изге, иң матур көннәрнең берсе. Булытлы салкын җил өрүенә карамастан, күңелләребездә һәрберебезнең бүген җылылык. Кардәшләр, менә мин әйтеп китәсе килә, Нурия апа күп кенә авылдашларыбызны әйтеп китте. Әйтеп китәсе килә өстәп, менә без бала чакта, яшь чакта шушы клубта, шушы изгорында, клуб вакытында кино күрсәтер алдыннан һәр вакыт Имамов Талгат абый, шуннан Хафиз абый, Султан Гали абый һәр вакыт халыкка кино алдыннан чыгып укыйлары, яңалыклар әйтәләр, дөньяда булган, илдә булган яңалыкларны. Менә нинди тәрбия бирүчән шундай абзыйларыбыз булган безнең. Аларны искә алып китәсе килгән, күпләр искә алырдай авылдашларыбызның әлбәттә һич шиксез күп алар. Менә мин Фәват Җизнинең бер мәҗлестә, дини мәҗлестә сөйләгән бер төшен әйтеп китәсе килә. Ни өчен берәү әйтә, нишләп әле син бүген җырлыйсың мәллә ди, аппак киенгәнсең ди. Юк, мен әйтәм, бу изге урын. Бу урында ак кием белән дә килергә була. Ул вакыт сөйләде, менә тау башында ди. Менә шунда ди. Ак күлмәкле, ак ыштанлы, ак түбәтәй кигән бик күп кешеләр кулларын сузып менә шушы урынга күрсәтеп торалар иде. Значит, ул шушы мәчетебездәлек шушында булган бит инде. Шуның өчендер дә мен тукталып әйтәм, мин дә бу ак костюм киеп килим әле дидем. Кадерле дуслар, рәхмәт, менә барыгыз да җыелгансыз. Кар яуса да, яңгыр яуса да, бузлы кар яуса да, мөгаен җыелырыгыз, килерегез монда бүген. Рәхмәт һәрберегез шушы мәчетне төзүгә, Самат хәзрәткә,
бар яклап та, матди яклап та ярдәм иткәнсез бит менә бездә Нурия апа белән. Нурия апа, шуннан соң Сираж тамактан кем әле безнең Нурия апа? Равилә, шуннан Айрат Басыров, шуннан Абдуллин, Илгиз Абдуллин, Юндыр Галимов, без концерт куйдык Мәккәдә. Шуның акчасын шушы мәчеткә дип бирдек. Менә ул тоже бер изге эш булды безнең өчен. Шатлыклы хәл. Шуның өчен авылыбызга менә бүгеннән башлап тәртипсезлекләр кәмер дип әйтәсе килә. Тәртипсезлекләр ул була бит инде һәр авылда да, һәр җирдә дә. Шундай изгелек эшләр күбрәк эшләнер дип ышанасы килә. Менә зиратыбызда бик күп яшьләр күмелде. Аларны сез барысында бик яхшы беләсез. Менә шундый үлемнәр, фаҗалы шундый хәлләр булмас бәлки кәмер, авылыбызда тәртип булыр. Иншалла шулай булсын. Рәхмәт. Барыгыз да килгәнсез. Бәйрәм, бүген чын бәйрәм, чын улы бәйрәм, изге бәйрәм бүген. Һәр вакыт менә авылыбызның тарихына кирип кала торган көн бүген. Барыгызга да зур рәхмәт. Котлау сүзен тирә-як авыллардан бәйрәмгә килгән хәзрәтләргә бирәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hörmətli müsəlman qardaşlar, sözümdə başlap Allah Subhanahu Teala vahid indirən Qur'andan iki gənə ayət kitirəsim kilə. Allah Subhanahu Haq Teala aytə Zəlzələ surəsində Bismillahirrahmanirrahim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Яки kim tuzan bir töy xəbəri gənə igilik, yaxşılıq qılğan bolsa, ул да күренер һәм әҗрен Allah Subhanahu Teala насыйп итәр. Без күреп торабыз, шушы мәчеттә тузан бер төй хәбәре генә яхшылык, игелек күрсәтелмәде. Шушы хәбәре зур көчләр керткән авыл халкына һәм дә инде үзебезнең хәзрәтебезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Без Самат хәзрәт белән мәдрәсәдә бер сыйныфта, бер бүлмәдә турып яшәдек. Һәм дә бу мәчетнең нигезеннән башлап ачылганча кадәр сөйләшеп, бер-беребезнең хәлләребезне белеп тордык. Һәм сорый торган идек Самат хәзрәттән, ничексең, кәмбәк халкы ярдәм итәме дип. Эй хәзрәт, әлхәмдүлилләh. Кәмбәк халкы тырыш, бердәм, ярдәмчәл. Менә яңадан кайтып Аллаһ әйтән сүзенә киләм. Тузан бер төй хәбәрендә сүз тидермәде кәмбәк халкына. Һәм siz de, biz de Hazretlerimizge, Hazretlerimizge tuzan bir tüy xəbərində söz tidirmişə itaatlik күрсәтеп yaşagan nasib etsin Müslüman hocalarımızga. Rahmat ihtibarınızga. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Hürmetli Kanbak'ta yaşayan Müslüman kardeşlerim, ben indi bugün Şehir oyundan, Sibinne oğlundan, buna bu Samat Hazret bilen bir medresele okunup, bir karavatta redim yatıp, onunla okup, birge septaşınlık bilen ben bunda konakta hedi. Indi hürmetli kardeşler, bu mescid asılı, bu 21. bu hatta en şatlıklı, en izgelikli, en gerekli mescid deyip tarihka girip kalaydı. Bunun için kardeşlerim sizge zor rahmet. Bana bu mescid tüdüğü kim tüdüğün şulğuna bile ben özümde her 3 yıl mescid tüdüğümün. Şimdi inşallah kilahi yılga vasarları deyip ümit edebedinni. Şunun için mescid tüdüğü barlık
ушунда отырган халыклардын, ошол ауылдын халкынын көсү, ошол халыктын шул иклимде ошо Аллах йортун түзүүгө кериткен көстөрүн Аллах Таала өзүнүн ажырын берер иншалла. Инде рахмат кардаштар, бул Самат Хазреттин тарышлыгын билесиз. Onun indi tarısoğun sitke uymaysa, sen sağ onun bilen birgelep, şu mescidin yollarında tozan yaptırmayınsa, yolları takır bulsun, ömürlü bulsun mesciddeki. İnşallah. Rahmet barakatı. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem cemaat, can kardeşler, ten kardeşler, kan kardeşler. Benim de geminin ikinci yağından kilgesteyinde uşunda bir zahud edip gitmeyse mümkün olmaz deyip Tega uydabıldı Cenab-ı Ürsay Avulu Mescid-i Uyuşması isimine onlardan selamını yetkirem. Uşunda bulgan barsa kardeşler bilge de Allah'a Teala'nın selamları da rahmetleri de hem de bereketleri de yürüsün inşallah. Mine 13. asırda yaşayan İman el-Javazi degen bir dini kişi uşulay vaazların hiri aldıran her vakitte ve tekullu leha Allah'a Teala'dan korkak etip aytır bulgan. Dünya malına aldanıp ahiretini unutmak degen. Oksa hem de mal көңіліңізде болмағын, кісәңізде болғын дей. Бұл дүния, фәни дүния өтеді кете, ахирет мәңгілік дей. Шолай болғас қардашлар, мына матур етіп мәсжид түдеген біз. Біздің Үрсай ауылының мәсжидінің түдеуге де мына 12 ел болып кетті. Алла бірha, Аллах Тағала насип етіп, ұшы мәсжидті біз жоқты болып, әлі алда тумаған балалар да ұшы мәсжидке кіріп намаз оқып, dua kılıp, bizge dua okusulardan bulhanlar ini, hem indi mescidke gelgen kişilerimiz küberek, onlardan bar işlerde müberek, hem de dünyaları tünerek bulsun inşallah. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi. Татарстанның Ютазы районы Кәрәкәшле авылы имамы Ислам хәзрәткә сүз бирәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Aziz Müslüman kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Men indi sizge özümün turunda aytıp giten birinci tapkır, şu avulga biz 100 yılda, ilk 100 yılda alda etip şu avulda tuğup çıkıp gitken bulgan, 1907 yılını tuğan, uçken şu avulda, şundan koyadır çıkıp gitip, gelip urnaşkan soğuştan koytkanda Tataristan'ın Yutazı rayonu Karakeşli avuluna. Şu avulga gelip 4 su tügürmeni kurup, balıkını açlıktan alıp kalgan bek hürmetli, hürmet etip tutatırgan kişi şu avuldan çıkkan. Şuna indi men uzak söylemeyim, men özümün indi şunday meşitler tüzgen kişi avulda imam hatip bulup işleyim. Karakeşli avulunda bek zor avul. Indi meşit tüzgen kişiler özleri bilenler nişek tüzgenlerinde Allah'ın rahmetleri olsun. Indi kişi bir işe tutunayken ama Allah Teala'nın yardımı gelip durar. Ama mına niyetle tutunurluğuna gerek. Biz de bir yerde okuganda tügülmüne etiyi şunda soğuştan sen urnaşıp 8 bala üstlergen 4 malay 4 kız barımızda şulay taza selamet şu tuğanlar bilen sizin avuldan çıkan kişi bulavuz deydi. Biz de şundan çıkan kişi bulavuz. Şunun Allah'ın rahmetleri bilen şu avulgamız meşit tüzüp buna kilesi ilgayını meşitte 10 yıllığın ütkereminde İsa'm bulsak Allah verse buna hazretlerini kunakka şakıravuz kilsinler olar, kursinler, kuruşurga yazsın. Şunlarga indi biz etiyi bizge pek zor rahmetli Allah'ın rahmetleri bulsun. Buna şunlarga etiyi şu avuldan çıkan için biz gururlanıp avulda yaşayız. Bunamında kilip indi biz indi 14. yılına benim enekaş bir tuğanımızı taptı. Jalil ve Esma degen kişi bila indi ol. Bunda bugün şunlarga kildik biz indi kadir koytup gider biz indi. Sizge Allah'ın rahmetleri olsun. Bizni şunda şakırıp
кунак иткән өчен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Бүгенге изге тантанабыз тагын бер бәйрәм, өлкәннәр көне белән туры килә. Котлау өчен сүзне Кәнбәк ветераннар советы рәисе Каримова Әлфира Сайбетдин кызына бирәбез. Ассаламу алейкум. Хайырлы көннәр сезгә барыгызга да. Авылдашлар, яшьләр, олылар, картлар, балалар барыгызга да. Әйе, шунында да әле 2 бәйрәм бергә туры килеп тора. Шуңа күрә мин тиз генә картлар көне белән бар олы яшьтәге кешеләрне, өлкәннәрне барыгызны да картлар көне белән шушы матур зур бәйрәмнәр белән тәбрик итеп китәм. Киләсе көннәрегездә түрләрдә булсын урыннарыгыз, балаларыгызның җылыларын тоеп, кадәр хөрмәтләр тоеп кына, алдагы көннәрегездә шатланып, сөенеп кенә яшәргә насыйп итсен. Бирүк Ходаем. Мәчет турында нәрсә әйтәсем килә? Бу безнең дәврдә икенче мәчет ачылды, субханалла. Тәүге мәчеттәге азаннарны тыңлавы шул кадәр безгә ят булса да, шул кадәр күңелебезгә кирип торган бер күңелле матур моңлы тавыш иде. Әле субханалла, о бакчада була башласак, урамда була башласак, азан тавышларын ишетеп тизрәк иләребезгә кабаланабыз, ашыгабыз, намазларыбызга утырга тырышабыз. Иншаллах безнең арттан намазга утыручылар күбәер, иншаллах мәчетләрдә намаз укучылар, мәчеткә йөрүчеләр, дин юлына чын-чынлап басучылар күбәер дигән теләкләрдә каламын. Барыгызга да хәерле, матур, бәрәкәтле гомерләр телим. Исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп итсен. Шулай да шушындый матур салкын көн булса да, мин үземнең бик зур гына инде ул, күләмле генә инде ул, шулай да шушы вакытка тагайынланган шигырымны укып китмичә булдыра алмыйм. Бу миңа калса җинаят булыр иде. Мин аны укып китәм. Сабыр гына, тыныч кына тыңлап утырырга тырышыгыз инде. Ярармы? Бу минем шигырым зыялы. Без зыялы Кәнбәк татарлары дигән шигыр күләмле, ачуланмагыз. Барыбер укыйм. Сөйлим сезгә сөйлим, ашам тарихны, белү кирәк үткән заманны, нәселеңне, ыру затыңны, ыру башы булган бабаңны. Борын заманда бабамнар яшәгән дәврдә, ирекле булмаган тормышлар, башларга булмаган кадердә. Шулай да яшәгән кешеләр, туганнар, дөньяга балалар, гасырга яраклы рәвештә төзелгән авыллар, калалар. Заманга карата һәр даим язылган указлар, фарманнар, патшалар чыгарган буйруклар, һич шиксез үтәлә торганнар. Фарманнар, буйруклар, указлар, халыкны кысуга корылган, хатта ки диненнән яздырып, кимсетеп бик күпләр кырылган. Җиңелдән булмаса да тормыш, һәр дәвр үзенчә яшәгән. Байраклар байлыкта яшәсә, ярлылар ялланып эшләгән. Тик явыз патшалар һәр вакыт халыкка бик каты торганнар. Патша варислары эш күрсәтеп, буйсындыру тузагы кырганнар. 16-нчы гасыр уртасында патша бер фарманга куйган. Бу имеш татарның үз илендә татар булып яшәвен тыйган. Бу имеш татарның баласы үз татарлыгыннан баш тартсын. Шул рәвеш татарым телендә, динендә урысларга сатсын. Милләтләр бихисап Рәсәйдә, төрле тел, төрле дин, көн күреш, татарның тормышы, язмышы, булмышы үзе бер тарихи күренеш. Татарда бик горур, ярсу кан, мәңгелек коралы, дине бар. Бик борыннан калган бу мәкаль, татар булган җирдә хәтәр бар. Шул хәтәр сыналган бер заман. Буйсынмаган татар патшага, динен сатмаган ул, телендә язаласа, киссә, асса да. Патша эзәреннән качып шулай ил буенча таралыр булган. Шуңа да бит хәзер бу дәврдә безнең татар белән ил тулган. Тизген. Патшаның бу яман буйрыгы безнең якка да килеп җиткән. Динен яклап Кәрим бабабыз патша иленә җәяү киткән. Җәяү киткән өстә бишмәте, аягында инде чабата.
Ниләр күрәсе бар башкайлары, исән саумы әйләнеп кайта. Ни хәл барыр эзләп табармы? Патша диварларын кагармы? Явыз Иван аны тыңлармы? Салкын зинданнарга ябармы? Патшалар көндәмне яраткан, илен күрерме ул кабаттан? Буйсынмаган ярлы Кәримгә ярдәмнәр булырмы бу яктан? Сораулар күп, әмма җавап юк. Билгесезлек бәгырне үтә. Динне саклап каласы иде дип, бар Худайдан өмид ярдәм көтә. Кәлбәк белән Питер арасын кем шутлаган, кемнәр күз аллый. 3 ай буе ярлы горур Кәрим динен яклап атлый да атлый. Эшләр эшен шулар эшләми, кем ниятләп аны башламый. Изге уен ният иткәннәрне Худай рәхмәтеннән ташламый. Ярлы Кәрим барып Питергә, Иван патша белән күрешә. Ниятләгән изге теләгенә үз телендә сөйләп ирешә. Үз телендә, татар телендә йөрәгеннән чыгып аңлата. Һәм Кәнбәккә патша мөһере баскан рөхсәт кагазы белән кайта. Кәнбәк өчен бу ирек бәйрәме, бу тарихи олы вакыйга. Шундый Кәриме булган Кәнбәккә Худай үзе биргән фатиха. Күп гасырлар, бихисап күп еллар, Кәнбәк ирекле телдә, диндә. Шуңа шаһид икенчегә мәчет күтәрелде бүгенге көндә. Кәнбәклеләр, Кәрим карт уллары, зыялы Кәрим карт ыруы, бүгенге заманның сырхавыннан калган безгә мирасы даруы. Шушы изге мирас безнең бәхет, шушы мирас безнең киләчәк. Мираска сак, тугры калсак кына гомер үкенечсез үтәчәк. Динебезне, телебезне зурлыйк, бабам рухына дуга кылыйк. Ярлы кавын сорап бер Аллаһтан мәрхәмәтләр сорап ялварыйк. Кәнбәкне бүгенгеле иткән горур Кәрим карт балалары, заман байлыгы һәм зауыклары ерак айтмасын араларына. Онытырга һич тә хакыбыз юк. Үткәннәрсез булмый киләчәк. Без бәйләгән җип өчен югалтсак кутыбыз качар, өмет сүнәчәк. Өметсез яшәү түгел, өметсез тик шайтан дигәннәр. Якты киләчәкләр өмет итеп кешеләр гомерен биргәннәр. Тугры калыйк әти-әниләрнең бүләк иткән гомер таңына, тәрбиягә, хулык фигылебезгә, татар теле, татар канына. Урыс әйткән, чакырылмаган кунак дигән татардан да яманрак. Татар теле милләте бик тә бөек икәнен белмәү күпкә наданрак. Тукай Җәлил, Алиш, Гафури һәм Такташ, сүнмәс йолдыз зәңгәр күкләрдә. Мустай Кәрим, Айдар Хәлим, аша татар хуплау таба күп илләрдә. Татар моңын сандугачтай сайрап, йөрәкләрдә калган Әлфия, Илһам Шакир, Сара Садыйкова һәм хәзер телләрдә Хәния. Үзебезнең Кәнбәгебезнең дә сандугачлары соң кемнән ким. Нурия апабыз җырлап җибәргәндә, ярсып горур ага хатта дим. Алар танытучы бар дөньяга, Миякә Кәнбәкнең доннарын, кемнәр белми Вәкил Мурзинны һәм Кәркәле җырчысы Айдарын. Бәләкәй генә Кәнбәгебездән дә бик күп уңган кешеләр чыккан. Зыялы Кәрим бабайыбызның мирасын алар тугры тоткан. Укытучылар, юрист, адвокатлар, галимнәр бар, бик күп табиблар, агрономнар, сәүдә эшчеләре, Кәнбәк байлыгы бу халыклар. Укымышлы кешеләребез күп, тарихыбыз танылу алды. Моның өчен Мөҗип абый белән Флүр абый бик күп көч салды. Кәнбәктә яшәй 7 нәсел, 7 ыру көн кан кардәшләре. Шул 7 төп җимеш агачының без исә җимеш тәлгәшләре. Шул 7 агачның тамырлары бер үк җирнең суын эчәләр. Һич килешмәс идем, әгәр безне туганнар түгел сез дисәләр. Җитте микән әллә? Җиттедер. Туганнар без, хәзер шушыны гына әйтәм, все. Туганнар без, тамырларыбызда бер-беребезгә бәйләнеп беткән. Аерма шул, кемдер моны аңлый, кем байлыкка масаеп киткән. Без зыялы Кәнбәк татарлары тәртипсезлекләргә юл куйбыйк. Күреп торып авылыбызны сазга, сөйрәүчеләргә катгый булыйк. Балаларга, киләсе буынга калдырыр эшебез юк түгел. Шуны тыю йөрәккә көч бирә, шуңа канатлана бу күңел. Рәхмәт, кыскарттым.
Мәчет ачылу төзүдә актив катнашкан авылыбызның хөрмәтле хатын-кызларының берсе Мәхүбә апага сүз бирәбез. Ассаламу алейкум, хөрмәтле авылдашларыбыз. Безгә ни нәрсә инде ул мәчет салу? Сиплисең буклисе, берне түгел икене салдык, тагы берне салырбыз әле кирәк булса. Шушы авылыбыздан шылтырап аккан шишмәнең башыннан алып, азагына чаклы ике авылда яшәгән авылдашларыбыз белән күп акчалар җыеп шушы мөхәббәт бинаны салып куйдык. Алхамдулиллахи раббил галәмин. Шул мәчетебездә балалар тавышлары яңгырасын, азан тавышлары яңгырасын. Һәр берсе шушында килеп үзләренең күңелләрен юатырлык дугалар тыңласыннар, дугалар укысыннар, намазлар укысыннар дип салдык. Безнең балаларыбызга, балаларыбызның балаларына кадерлек итеп без аны нык итеп салдык. 1 метр аста, 1 метр өстә нигезе белән. Рәхмәт барсына да, бар халыкка рәхмәт. Күңелләрендә тәүфик булсын, иман булсын бар халкыбызда да. Шушы бәйрәмегез белән барыгызны да котлыйбыз. Рәхмәт сезгә зур итеп, алдыгызда кимчилек зур итеп сезгә рәхмәтләр әйтеп баш ия. Һәр гүзәллекнең түрендә Хак Тәгалә сифаты, сүнмәс безнең күңелдә гомергә иман уты, табынсак кына аңа без булырбыз шын инсан, бар хәрәмнән ерак дурыр, күңеле пак мөселман. Итәгатьлек вә сөю безгә Хак Тәгаләдән, булсын икән Раббым разый, без үтәгән гамәлдән. Үз иркемдә булмаганга аз кылынды изге эш, инде азат илкәемдә артсын бу 1000 өлеш. Һәр адымда искә алып Хак Тәгалә барлыгын, барча җирдә бар җанлыга шәш изгелек орлыгын, белмичә ару талуны, бирмичә тынлык җанга, Аллаһка сәҗдә кылыйк та тап төшермик иманга. Хәзер мәчетне тантаналы ачу өчен Миякә районы хакимияте башлыгы Актуганов Ришат Габдрашид улын, районыбызның имам мөхтәсибе Илфат хәзрәтне һәм авылыбызның имам хатибы Самат хәзрәтне чакырабыз. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Рәхим итегез. Хәзер барыгызны да чәй эчәргә чакырабыз. Alhamdulillah. Otomatik ayırıcı. Ulanır mı? Ulanır çağırıyor. Bunda yapasın da ya. Numara olmayın mı? Motorusunu yaptırdım. Cırlaştık bitsin bu kadar. Yürüyüz. Kanbak yigitin bu katı yaratkan. Resim yapmağa bile güzel. Resim yapmağa. Resim yapmağa. Resim yapmağa. Ulan bir yatırıp kalar. Kuğular yerden biz yaşarken anlayalmayız, bayağı yaşayanlar. Dünyanın konu için tanım gerek Allah'ını. En yaşam kaidesi, o kişiye var yapma. Gıdıraklarını kulmayıp, şaptırmayla öterdir. Jir üstünde bir kim kalmayız, mengülükse giderdir. Allah'ın rengeleri, hemmemizde şundan kılın, benden kim tügün, terhiyetlerine kim tügün. Büyüktürlü yaratarız, erliyiz hem sağınarız, imanlarımız düşer, türlülerge sabınarız. Kim baylıkta, kim dalga, vazifada kabına, tırışkızda koylada, bakıp şaplık kabılar. Bəxtin olsa başqadır, bəxtli tutmuşqa, baylık əzəmətin gülə, rəhmətli bu yazmışqa. Şunçağımda savablar da artıq üstəlib durur, diyaləkdə sıralarda cavabı günül bulur. Əxirətdəki qurumlar əməllərini
барам. Байлык вазифаны түгел. Раббым Аллахны ярамый. Biz maktablarda o'qidik. Kim 2ga, kim 5ga, 5ga o'qiganlar oldi zo'r ilm institutda. Ishladik bilat xizmatda yil yuqori o'rinlar. Hozir xizmat yo'li tamam biz endi pensionerlar. Qur'on oshina yuribmiz, boshqa tubaka yeyib, mulla Qur'on o'qiganda o'tirgan bo'lamiz uyib. Yuqorida tur boshimda kim ekanini so'rama. Yil 2lilar oluvchi klassdoshim Nurulla. Uyoqimdan o'qday yonam, nodonligim endi bilindi. 2ga o'qigan do'stim bilimliroq bo'la tug'ilman. So'ng bo'la olganim qiyin. Bulutsiz turadigan, alla kim bulutliga, kuzgi kunlar nursulata, umr tuzi yetkanga. Har bir o'tgan joylar usti, yillar sonana bir son. Umr sonim kimida tug'an har kun, har bir son. Bir kishi bilmay dunyoda ko'p umr yasharim. Bilsa qoldiraymi, farz bo'lgan ishlarim. Nishib tursa shulay keta. Anısın var kişi bile, baylık dünyalıkta kalar, tek ol savabın alar, izgilikler kılıp kalır. Bunun mümkünlükler bu bende. Bunun buğa buğaya düşkеш, son buğa oturanlar. Rahmet. Kaynak kutlayıp, barımızını da şunday neşet aşılı en izgi beyramimiz bilen. Sizge barımızga da mine şunday ülüş kürtken, din kardeşlerimizge mıklı selametlik, gaile bakıttı, mıklı sazallık, bağlarımızın iyiliklerin kürüp, uzak yaşarga olsun. Мен де Мәшһүр Кәнбәк авылында сабый шагым үтте. Минең әнкәем менә монда утыра. Рәфия Валиуллина. Ул инде 8 балага гомер биргән. Әлеге вакытта инде менә шундый оныкларын барып ярәмләшеп, шушы мәчетләргә йөреп, Коръән ашларында һәр вакыт үзенең намазларын да укып, дугаларын да укып, аяк өстендә йөри. Зур рәхмәт үзебезнең әнкәйләргә. Шулай итеп мин туган якка арналган, туган җирен яраткан дин кардәшләребезгә бүләк булсын дип, Вәкил агай Мурзин көй язган Туган туфрак дигән шигырьне сезгә бүләк итәсем килә. Туган туфрак. Киткән шаптан учларыма кыстым. Туган җирнең бер уч туфрагын биргән иде миңа аны әнкәй. Unutma diп балам, сукмагым. Шул вакытта мин туфракны үттем, учларымны үтте яшьләрем. Тугашында кеше белсә иде, туган җирдә күпме яшәрем. Ялан аяк узган сабый чакны кайтар миңа әнкәй, кадерлем. Аерылышкач түгел, яңадан ясым килә җирнең кадерен. Туган якның шиксез кадерен. Мен бәләкәй генә бер истәлек итеп, иман йортының изге юлыннан халык бер дә үзелмәсен дип, барыгызга да иң изге теләкләр теләп, Айдар якташыбыз Айдар Галимовның 50 яшьлек юбилеена журнал әзерләгән, редактор булып менә шушы журналны да мәчеткә бүләк итеп бирәм. Монда килгән кешеләр укырлар, карарлар, үзебезнең якташыбыз Айдар Галимов турында. Зур рәхмәт сезгә, барыгызга. Cemaat-ül Müslümin, biz buna Ufadan kildik. Muhammed Hazret bilen birgeler. Muhammed Hazret çokırgaç da Emir Zagrediyenoviç buna Kanbek avulunda neştaşalar. Şunda birgelep basak ibad bular edigeç. Min indi ul bizge bek yakın birinçiden Miyaka rayonundan, ikinciden indi Meşit aşı bulgaç. Bek şartlanıp bu sözlerini köngülü yakın edip aldım. İmana ali oturganda şuşu prirodanın qaragaç da biyrak, mana bir-iki
kalima söz aytası kilip gitti. Bu avul şol kadar motor, o'zi bir tarix. Biz endi bir masjid ochgan edik, kimlar yozuvchi? Yozuvchi kimlar? Duhat Janabiy oldunda bo'lgan edi. Ol elde mening isimda mana bu avulda şol kadar motor, xalqi motor, suykumli, o'tirgan geografik положение, shunday motor bu avuldan, shishmalar og'ib tura, tog'lar shunday motor, iskitarlik. Men endi mana hali bir oygina hojdan qaytganman. Bu mening uchun endi mana şol kadarlı qadrli, endi mana yaproqni da o'zasi kelmay hurmatli nimalar. Ana endi mana hojdan qaytgan kishilar o'zlari bilirlar bu xat. Shunday priroda motor bizim Boshqirdistonda. Bu avtolar şol kadar motor. Onda endi barsam qurgan tog' iskitarlik mana endi qaytqach endi havosini to'yib bo'lmaydi. Bu endi Boshqirdistonning o'zi bizning rayonlarning, ovlarning prirodasini havosini endi. Azrak do'lqinlanib ketdim qo'ytaga. No bir-iki söz aytasim kela, nega mana imom xatibga bu masjidning muvosini deb aytsam endi kelajakda bu masjid yopiq bo'lmasin, hurmatli jamoat. Mana maktab bilan, avul soveti bilan birgalashib, vlast bilan xalqni tarbiyalab o'rganishga kerak. Birga otlarga kerak. Tege rasda shu bo'lirga tegish tugul. Bir yo'ldan, to'g'ri yo'ldan otlarga sizga nasib bo'lsin. Endi kelajakda motor etimanda juma masjidlaridan yurib, shu qadar motor o'quvlar ochib, g'arab tilini bilib, ana biluv bek kerak, hojga barg'ash, mana baralar bir ikishar bu ishlar obrazovaniya etgan xalqlar bor. Ikkovi so'zlarni ayta bilmay. G'ilmi zo'r, g'arab tilini bilmay. Anda qarabcha ili angliskiy tilni bilirga kerak. Shuning uchun da mana imomlarga mening zo'r shul qadari so'zim bor, bolalarni bilakaydan o'rgatirga kerak. Mana shu aksentlarga, migrajlarga o'rgatirga kerak bolalarni. Ular sizga rahmat aytacaklar kelajakda. Mana bugungi kun kelajak, ularni anglab da bitmaydir ana. No kelajakda bir 20-30 yildan endi ular sizga shul qadari rahmat aytacaklar. Ayyi Müftü Hazretimiz aytgancha Sovetlar Soyuzi vaqtidagi dinsiz tarbiya o'zi bir tarbiyasizlik. Shuning uchun bizning xalqimizda, tatar ham boshqirt xalqында umr aning ko'ngilida din, tartib, chistalik, to'xtalik Alloh shukr kelajakda da shulay bo'lsin. Rahmat. Gapman Senga rahmat rahmat. Kaç insanın böyle söyleşip durduk her vakit. Bu aytdı, Nuriyepa nege din ehillerine aytırız kimde bulsa da dediğimde. Şundan sonra bu isti bilen söyleş olmazsınız mı? Gelip düşürüp gitsinler idi. Bu tarihte kalsın idi bu saatler dedi. Şundan olarga men aytığım buldu. Muhammed Hazret özünün komandasını zeyip de aldı. Başka minana suratda durmadım.
jıyıldılar özleri hem meni oturtup alıp da gittiler. Şul tiklim rahmetlerim zor Muhammed Hazret sizge. Buna nindi dini matur jırlar işittirdiniz menin avulum halkına. Belki bunda işit bulmagandır belki amcacıklar. Şul tiklim matur jırlıylar sizin komanda. Özlerinin şunday onların vokalleri var ansambl. Münajatlar eyteler. Rahmet onlarga. Bu istiga rahmet buna keldiler. Bir aytu bilen tınlap keldiler. Onlarga zor rahmet. Buna olar tushirib olib ketdi. Bu tarixda qolar. Şuna göre men onlarga niqta rahmet sizga Muhammed Hazret, hem sizning komandangiz. الحمد لله الذي يطعمنا وسقنا وجعلنا من المسلمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا السبقون بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك الله أكبر. Muhterem yamagat bir minut inşallah. Buna bu hatlim hürmet edilirlerden için inşallah ayak kulları hıblahut bulsun. Allah Teala şu rızıkları etkilerden ayırman her vakit birip dursun. İndi dünyada yaşayan vakitte kayık, hasreti, şatlık, kuanışlar bilen yaşargan nasip bulsun. İndi bar kılgala kilgen kişilerge elhamdülillah hemine aşı mescid tüdügen kişilerge Allah Teala havaplarını nasip etsin. Peygamber vedetken bitken mescid tüdügen vakitte bir kuş uyahı katlim yardım etse degen Allah Teala bu kişiye yennette bir duvariye salırdı inşallah. Karagıdalı kimlerdir yardım etti bu mescid alındı bitti. Kadir kimdir yardım ettirgetiler onun hava bol katlim bulmaz. Ve şunun için hizge Allah Teala'nın havapları nasip olsun. Hem bu mescidler boş bulmağın benim bir niyetim bir tilegim var. Min bu avulga kelip aynı mescid bulmagan vakitte klubda okudu bergenim. Onu okugan apaylar bar bitindi. Allah nasip etse bu yıl mine şu oktyabrın bir 15'lerinden mi bir dersler asıp versek şunda apaylar atlahına bir tapkır kelip okurga Allah Teala nasip etsin inşallah. Barıgızgalar dur rahmet, hav selamet bulunuz. Kelgen konaklarga rahmet. Endi mine degen maktab ete tügünmegiz bizim glavagala rayonumuzun başlığına zor rahmet elhamdülillah ol her vakit din meselesine kelgen vakitte ol bizge her vakit ыңгай qaray bir vakitla qırın qaragаны yok elhamdülillah. Çakırgan yerge her vakit yürüy. Endi Allah Teala ömürlerini versin, selametliklerini, gayle baxtları Allah nasip etsin inşallah. Avzar rahmet barıgızgala. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü enne Muhammedur Resulallah. Eşhedü enne Muhammedur Resulallah. Hayy ale's-salah.
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم ربنا بوعدك المجد وسلامك المجد والسلام والمجد قامت صلاة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أنا ما بعرف الله أكبر الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
أرشا الله كان ولم يشاء ولم يكون مرحبا الله لا إله إلا هو الحي القيوم سبحان الله مقبول سبحان الله سبحان الله تجيب لا إله العلي العظيم تسبح غفار الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك تبت أدام ده نبت ثوار ده لحم هان هم رسولنا تتجدي تبت أدام غلستلمنا ألوب نتمت أن يتلمنا قدر يرجنا قلت كم برتبة أمر لنا بيت عنده هتلم تدور بدون من هذا كم برتة الثاني لرنا أبيبا ولا رسولنا تتجدي نتكلم خلرن جربت مستعمل ذاك كيسر تجدي دين يرتم ويقتن يدف سكن ده أخيرات نجسن ده بدنا جمرات مثل طير سكن نبان نستودي ده يرتم بنجدف سكن ده بدنا من ده لقى مختص قلما كنا بدنا تلمت دك بنرنا تنستكبير كالب تمنع كدار بالنهاس بشر غزيرك لشان تنفكر كامل قسم كم خلوت مشتق في غال تلا إيمان بالسنيدين دين الله الله تعالى بس إيمان بس دانا يرمسون يدين من يدي سكن ده عمل كبده يرفتان بلا يرشاب يقولون ما تقدر بدا أنصت نوم نلو يستند يدين أمانة جنة رندر عنده جنة درن ترجع ما تقدر نقدر كده تجد يدين يرفتان دو يقتن جدي سكن ده تيك سبنا خلار بتوب دليل تخلقان هنا خلار ذكر دل بدخن هنا خلار ذكر الله تغلى بزيار لقسن إذا شغنا خلار بزنام تسر سني ده من يدان كتاب قرن قطار خبرنا قرن رحمة ترتلا ترسل تربز تربز دين دردام درجنا دردام إلى سن إذا سيدنا شو كان كريانات درجة بركة درين فضيلة درين درج يرسترتني ده الله تعالى بدنا قدر لغزيز سلرن روحنا أتي أنا لا بزا أدي بقول لنا قدرنا كست ونرى قدرنا إيرت ونرى روحنا هم ده بزدان دعم التبعات خنبار أربعنا رحنا برك يرستن إيده أنا قرن قطار خبر لنا نور لغستن إيده يدخل نورنا يمشاق بس نلام الروحة يكزانا أزمات يكزانا بخلنا رحنا لنا مسنا إيده أول تفرق لا زينجل وستن تنس تسنا رندان خير له جيت كلا دردا ترم على بس ربنا أتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين ما قلت يا ذو الرحمة ما ترى تبتين دقت صدر ذو الرحمة هربا تبتين الله يبلي درقاء بلي درقاء فارق وسيدي ولا ربطنا
Dağında kilesaktaşlarla görse kırgan bayramlarda kilediler. Onda da bitinde bir demlik kürek, uyuşu kürek, yerdem kürek, bütün dürksügüne halit etirgen bügül. Ulan şimdi ergeleşip, dingeşleşip yaşık ödüncelikta. Bizim mescitlerimizde yürüyük, Allah birse, ne sülhatlı. Güngüllü oldu bitin, kişiler köp müzeli bittin. Şimdi hürmet yedi bitin, hürmet edip kingenler Allah'a sıkırını. Buradaki bitin, köplayıp kindiler. Bizim rayonun hadretleri, Allah'a sıkır gelip, matır edip sıkışlar yatadılar. Onlar da şul, bizim köp bitinde imam kişiler, mescitlerde olar, şimdi hayırlı işler yaptaralar. Şimdi inşallah buna mescitimizde bitinde, Allah Teala'nın huzuruna taptırıldık bitinde, atılıp gitti. Hazır yürüge nasip olsun indi, kümekle birik, dirgele birik. İmha namazlarında yürük, bayramlarda katnatırgan asıklar öylesin. İlesi, şu ülkenler künde yürüge nasip olsun, dargında isem bulunuz, selamet bulunuz, şimdi insanlar yürüge nasip olsun, onda günler bizde, hatta kadar tesirgenliklerin, tazalıktan ermesin, hayır tazalık birsin Allah Teala. Bizden gün birsin, bağrınızdan bir temizlikten insanlar yürütmez. Hürmetli oğuldaşlarım, hürmetli kızlar, ebiler, opalar, ovilar. Bugün bizning meşitimizde Kurkan bayram buldu, meşit aşı günü. Şu bayram hürmetinden kızlarımıza ezgine söz verip giderge oylagan edik. Birinci sözünü birimiz biz Galimova Razaliyaga. Razaliya, ezgine aytıp gidelim bizim meşitimiz turunda, halklarımız turunda, avuldaşlarımız turunda. Biz Kanbek avulunun bek matur Kurkan bayramına şatlanıp, gıv kelip avul halkı bila bugün ulu bayram ötkerdik. Allah'ım riza bolsun. Bizim bugün bütünümüzün de bitmekte kalmaz zor şatlıklı ulu bayramımız. Şu bayramga barımızda kelgenbiz, barımızda konakbız. Men endi bütünümüzün isiminden de barımızga da rahmet aytaha kela. Zor rahmet, isen sağ bolayık. Şu mescitlerde tağıla ısıraşayık, şunday matur bayramlarda gene kütüp durmayık. Rahmet. İkinci sözünü veremiz hazır. Gibadulna Firuze. Gibadulna Firuze'ge. Men özüm şu avulning qizi. İsmim Firuze. 35 yıl menen şu Kanbek maktabında o'qituvchi bo'lib ishlayman. O'zim shu ko'rshi avul Cherashtamoqda turam. Bizning xotin qizlarimiz mena ayrisha shunda menim bilan birga o'tirgan xotin qizlarimiz her bir jamiyat ishinde bek aktiv qatnashchilar mena bugun masjid ochilgan kunida ular shu bayramning bezagi bo'lib o'zimiz tikkan totar kulmaklari bilan biz bayramga yem istadik deb o'ylayman. Bizning Umurzoya degan ansamblimiz bor. Jir ansambli, jir biyu ansambli. Biz u ansambl bilan bek ko'p avullarda da chiqish yasadik. Konkurslarga da bordik. Hozir o'zimning qizlar bilan tanishtirib o'tasim kelar. Galimova Svetlana әлеге kunda u bizning madaniyat yurtimizning direktori bo'lib ishlaydi. Firuze Bykova haqli yo'lda Razaliya Galimova bilan tanishtirib o'tdik. Ul da bizning ansamblimizning bek motor ijrochisi. Zemfira Muhamedova menim kollegam, u maktabda ingliz tili o'qituvchisi, 3 malay o'stira. Hem bek aktiv ishlarda, hem bizning ansamblimizda bek aktiv qatnasha. Ahmetshona Guloysha Mala o'z yog'idan tushgan bizning kelinimiz eng aktiv ul kolxoz ishlarida da jamiyat turmushida da bek aktiv qatnasha. Biz u bizning xotin qizlar совetining raisi Kanbek avulining deputat. Ninde işler başkarılasınız? Aldım, tamam. Bizim deputat yağından da. Deputat. Bizim deputatga söz beremiz. Bizim jamiyatga dep avuldan bütün subotniklарын biz o'tmay. To'g'rirtirg'ala, eshtirg'ala. Alhamdulillah. Allohga shukr. Ish gurdayinde Allohga shukr. Bir işten de kalmayız. Namesete bizgele Allah'a şükür bütünümüz de şatlanışıp ısın ko'ngildan keldik. Bundan sonra da kelirge yazın.
Bütün яктан да ярдәм итәргә тырышабыз. Уң булайык, хау булайык, сәламәт булайык бетәбез дә. Исәнлек, хаулык, имен тормыш, иман нурынан, иман байлыгынан Ходай Тәгалә безне аермаһын бер бителә. Медсестрасына бирәбез, авылдан инде эшләр башкарыла. Барысында. Шушы елда, шушы авылда мен медсестра булып, фельдшер булып 30 елдан артык эшлим. Әлхәмдүлилләх, шөкер. Шушы авылдашларымның сәламәтлеге өчен бик кайгырам, борчылам. Һәр вакыт алар сәламәт булып, исән имен, тату гаилә, тигез гаилә булып, парлы булып, һәрберсе яшәсенә, яшьләр дә үз тиңнәрен табып, үз парларын табып, матур итеп балалар үстереп, шушы авылга ян өстәп яшәсеннәр иде һәрберсе дә. Пенсионер әбиләребез, пенсионер бабайларыбыз тоже балаларын игелеген күреп, шатланып, матур итеп шушы Кәнбәк авылында, Кәнбәк суларын эчеп, матур итеп аларга да яшәргә язсын. Амин. Сәламәт тормыш һәрберебезгә дә, именлек, иман байлыгы һәркемгә дә. Хәзер инде сүзне үзебезнең имам хатип җәмәгате Рәзинәгә бирәбез. Нинди эшләрдә катнашасыз? Шуларны сөйләп китегез әле. Шушы мәчетне төзегән вакытлардан башыннан алып азагына чаклы катнашкан имам хатип җәмәгате Рәзинәгә бирелә. Безнең инде Аллага шөкер, Кәнбәк авылыбызга бик матур мәчет төзелде менә бөтен халыкның ярдәме белән. Аллага шөкер, шушы матур мәчетләрдә халыкның йөрүләре, балаларның йөрүләрен телим инде мин итеп, чын күңелдән. Килсеннәр, йөрсеннәр, мәчет буш булып тормасын. Мәчетебез шул тиклем матур. Авылыбыз күркәм, Аллага шөкер, халыгыбыз әйбәт. Мин бик сөйнәм бу нигә авыл халкына. Аллага шөкер, бердән без барда. Менә күреп торасыз, нинди матур бәйрәмнәрне кайсылайтып үткәрдек. Инде исән сау булыйк барыбыз да, таза булыйк, бәхетле яшик. Илләребез тыныч булып, дөньяларыбыз имен булып, исән сау яшәргә булсын инде. Амин. Барыгызны да зур бәйрәм белән бүген, мәчет ачылу бәйрәме белән барыгызга да исәнлек, саулык, сабырлык, түземлек. Барыгызга да зур итеп рәхмәт. Мин шушы авылда туып үстем. Әлеге вакытта мин Нижневартский шәһәрендә торам. Шатмын штам мәчет ачылган вакытта кайтырга туры килде. Барыгызны да бәйрәм белән. Исән булыйк, таза булыйк, очрашып торыйк. Менә шушы хәзер сүзне имам хатипка бирәбез инде. Булатов Самат хәзрәткә. Әйдә аннан соң син ул син. Син тавышта бирәсе булганда. Матур итеп иншаллах хәерле көнне көтеп алдык бит инде бүген. Хәсән салады биридерек бит инде. Сонда бит инде аның бергәләп басу хәтта хәерле булды бит инде. Ана асу тиз дип әйтәсезләр. Төзүләр бит инде үзегез күрәсез бит инде. Нинди кыенлыклар да булды, авырлыклар да булды. Төрле хәлләрдә булды, авырлык белән зыйдык аксалар, бүтән кемдер йөргә тезмә, мәхвә пәгам барсында да рәхмәт әйтәм инде. Ул юлын асый берде, менә акса дию мәсьәләсе бит инде. Нур апалар хәерле итеп бирделәр. Рәхмәтләргә нәсет бит инде. Әйе, шул Гөлнурны турында әйтеп китегә әле безнең Фатуллин Гөлнурда йөрде бит инде. Ул һәр вакыт без йөрдек, икәү йөрмәсәк, булмыйдыр, бер кеше генә чыгарга тиеш түгел. Без хәзер дәвам итәбез. Нәсетебез бит инде мәхәллә белә башланды. Авылның аксакаллары зыелып, дәрдәшендә шушының төп урынына килеп, беренче казыкларны кактык без. Анда авылның олы кешеләре бит инде киңәшләшеп эшләнде. Бар да киңәш беләтен. Бер генә эшләшли торган эш түгел бу. Зур эш бит инде. Авылыбызның битен төп урыны, төп нигез ташлары, бер як фундаментына хәрефе 14 метр булган элекемәсләр. 14 метр буена сузылды мәсет. Әбияғы 8-дә битен без эшләдек 7 белән. Әзгенә кыскарттык. Барыбер да күркәм сыкты, зибр сыкты. Аллага шөкер бит инде җырып сыкты. Авылыбызның зур ярдәме белән бит инде бик күпләр ярдәм итте. Аллага шөкер. Нигездәр бит инде бер көндә шыкылдан. Монда бит мен әйттермәләрне кыскартыгыз диделәр бит. Нигезендә дә беренче көнне 25 кеше сыкты. Бер көндә шыкылып бетте шушы нигезләр менә. Төнкәтне матур эшләде халык, бердәм эшләделәр.
Balalar da sıktı bir hesap. Balalar taşıdılar bunda. Şimdi motor etip fundament silendi bittim. Oktyabryň 16-sy Qurban Bayram boldy da şundan başlandy. 10 gün içinde bizning nigiz äzer bolup çykdy. Şunamete o tarihqa qalardyk bit endi. Bir günde kütmüşlerdik bitne. Taş qayan alatyn, taşy da turabeten, barça da problem. Ne bir adam abi şun qada Qur'an başlaýbergen şu mescidni. Melekin anyň ömrü qısqa boldy. Birgine zor yerdemler körsetip qalyp ulgurdy. Bir ton simitten de güle getip gitti bit endi. Merhumda iskalı ve hayırlı bolar dep aytaskylan. Laýyp bir temlik bile uyuşup bitindi. Mine awly bizning bir temligi bitindi. Bir temlik güç bilen şerne bitindi mescidimizde. Bir tem bolmasa torqa bolsa ul baş iş barmy bitindi. Şunun üçin ne kilgen kişilerge barsyna da zor rahmat, matur etip dindiler, kömekle bitindi, kiluda bitindi, dur hürmet yüzü bitindi. Köplep keldiler, bir hesap hazretlerinde gördük. Bitindi rayonda 16 hazret kanalawız bitindi. Bärbizde mescitte, şimdi mescitlerde bitindi. Duruşlarına parabız, izgelalarına parabız. Endi inşallah şu mescidimizde de endi matur etip paraga nasip bolsun, kiyiligizden galarga, kişi bitin kişi kursun üçün yürümesin da endi biz Allah Teala'ga itaat etergemne barşya biz Allah Teala'ga secde kılıp bitin, bizge hayırlı isenlik türümiz, hayırlı tazalıklar türümiz. Hilesek üçün bitindi bu mescidimiz balalar hilesekte bütün bizge de etin nasip eylesin şunda mescitte yürüge ozan işitemiz. Melekin kirivseler sirek, ozan bitin şakrak senin kiligiz de şu yurtta. Ne hemme bizde yurtubuz var. Bu yurtni biz boş tutarga hakymyz yok. Bu mescit bütün halk bilen yürüge işler, tulu bilirga tek. Emine şunu boş tutkansın, biz bütün Qanbek awly bilen biz jawap tutabız. Jawap tutturasaklar mına şu ni isim Allah Teala'nın yurtun siz boş tutdunuz dergim mümkinler. Bunun için kiligiz, men sizni çakyram, namazga kiligiz, birgelep namaz okuyup, birgelep ibadat kılıp, Allah Teala'nın yurtunda. Dur rahmet, mena matur etip bitindi, her vakat kilasiz, hayırlı tazalık bersin sizde Allah Teala, dayla bahatı bersin, uzun ömür bersin, isen iman bolup barыбызda, barçabızda imanlı bolup yaşayk. Şuşu ezgene vakit içinde de hazırki zamanda balalarını ılıktıruu, imanga ılıktıruu da bek jеңilden tugul şol. Bizning awulda ol balalar da hazır din yoluna basırga ezdir turalar. Olarni tursa oku dersleri birgene kerek olarga. Mescid bu prosta mescid gene tugul, bu Allah Teala'nın yurtu çinnapta. Mına Hazret aytıp ötdi. Her bir kişinin yurtu boş durmay. Boş turgan yurt jimirile. Mescid tozu şulay yok. Mescidge yürüp dururga kerek. Bunda hazır köp kişi hatın kızına kaldı. Yerlerigizne kıstağız yürüsünler. Teginde bunda nitip salınıp yürügenşi. Bütün kelgenigizge, barıgızga da rahmet, hizmetigiz üçün. Bütünügizge de isenlik, sağlık, tozalık. Allah Teala baxtigizni, tozalığınızı bersin. Rahmet barıgızga da. Olarga iman bersin, koňullarına sabırlık bersin, hayırlı ömür bersin, baxitli ömürler bersin. Şuşu meşitni tüzür aldından küre almagan erwahlarybızga Guryeler bulgan erwahlarybızın ruhlary şat bolsun, günahlaryn bilip de bilmey de kılgan günahlaryn yarlasın Allah Teala. Ming şükür, özübizning awulybızning halkybızning şunday keng köngülli, bereketli, imanlı bolganlary üçün men özümde zor etip olarga zor rahmetlimin bildirem. Rahmet sizge.